Айзирәк Гәрәева Акчура. Мөнҗия. Мөнҗия укуга чат ябышты. Яңа спектакльләргә чапты, яңа музыкаль әсәрләрне өйрәнде. Кайда нинди сәнгатькә бәйле вакыйга, Мөнҗия шунда. Өстәмә дәресләр, шөгыльләнүләр, очрашулар. Бер генә минуты да бушка китмәсен. Барысына өлгерә. Һәр кайсыннан үзенә рухи байлык сеңдереп, җыеп калырга тырыша. Дәресләрдә җырлый башласа, фортепианода уйнап утырган укытучысы, танылган опера җырчысы, сәнгать белгече Ксения Николаевна Дарлиякның нинди музыкальлык дип соклануы канатлар куйгандай итә. Ул тагын да ныграк музыка дөньясына чума. Укытучыларыннан рус һәм чит ил музыкалары белән бер рәттән милли көйләрне һәм советлар сәнгатенең яңа казанышларын барысын сеңдереп, аңлап калырга тырыша. Уку, белемле кеше булу, чынга ашмастай тоелган бер хыялы, Казанда өзелеп калган нияте, тормыш мәгънәсе һәм үз-үзенә еллар дәвамында тәкрарлаган дугасы. Ходаем, туры юлдан алып бар, укырга ярдәм ит. Ятимә кызның шушы күз яшьләре белән кылган дугасы кабул булганга сөенеп, теләген чынга ашырып йөргән көннәрендә аңар янә гаеп тактылар. Бу юлы гаделсезлектә гаепләделәр. Мөнҗия бүтәннәрдән яктырак янып торган бер йолдызны хәтерләткәнгәме, еш кына башкаларда көнләшү хисен уята иде. Моннан тыш сер бирмәүе, күп очракта юк-бар хәлләргә көч сарыф итмим дигәндәй вакланып тормавы, шул ук вакытта туры сүзлелеге, үзе сайлаган юлдан читкә тайпылмый, чит ятлар фикеренә иярми баруы аңардан авыр кеше ясый иде. Югыйсә йөзеннән елмаю китмәгән, чишмәдәй челтерәп аккан тавышлы 22 яшьлек Мөнҗиягә карап, кем шулай дияр? Ләкин бик яшьли асрамага калуы, репрессия чыбыркысы эзләре, кызыннан аерым яшәү сәбәпле сызланулары барысы бергә аны вакытыннан алда җитлеккән, чыныккан, ныгыган холыклы итте. Төннәрен төркемдәш кызлары күзләре төшкән студент егетләр турында серләшкәндә, ул үз ятагында мендәрен кочаклап кысты. Кичкенә кызын сагынудан күз яшьләре мендәргә тәгәрәде. Аның шундый бер катлы мизгелләре булды микән? Булды кебек. Хәдичә әбисе яшәгән йортның бер бүлмәсенә хәрби киемнән генә йөргән бер егет яшәргә урнашкан иде. Кыз тулай торактан килгән вакытка туры китереп, Хәдичә апаларына кереп җитә. Аның җылы карашын күрү кызны бөтенләй башка төрле итә иде. Дөрес, бүлмәдәшләре кебек чырык-чырык килеп йөрмәде. Алай да ничектер күңелендә җиңел бер хис туды. Әмма озакка сузылмады, чөнки апасыннан килгән хат юлга чыгарды. Ул егет хәзер дә Казанда микән? Каян беләсең инде аны? Эй, Мөнҗия, балаңның атасы кая икәнен дә белмисең. Кызыңның тамагы тукмы, каралганмы? Аны да белмисең. Кеше никадәр көчле ихтиярлы булса, аңар тартылучылар да, көнләшүчеләр дә шул кадәр күбрәк була бит. Аннары иҗат кешеләренә гомер-гомергә хас булган көнләшү чире күрәсең яшьтән үк башлана. Бер төркемдәше уку йорты җитәкчелегенә шикаят хаты язып керткән. Хатта төп сүзләр шул: Мөнҗия Еркимбаева, татар кызы. Аның безнең кыргыз төркемендә укырга хакы юк. Еркимбаеваның безнең белән укуы гаделсезлек. Менә шулай, төркемдәше гаделлек юллап югарыга киткән. Берәрсе бу гаделлек артында чынлыкта көнләшү, тарсыну дип Мөнҗияне яклармы? Әллә халык дошманы баласы, халык дошманы хатыны икәнен җиткереп, чокырны тагын тирәнрәк казырлармы?
Бу кара исемнәр белән аның Совет илендә укырга түгел, бөтенләй яшәргә хакы юк диюләре бар. Аның өстенә үзен бер кайчан дуслары, төркемдәшләре, укытучылары алдында крестьян кызы яки ярлы кызы дип йөрми. Затлы нәсел баласы, мулла кызы ди. Ата-бабаларыннан, әти-әниләреннән, туганнарыннан баш тартканнар үзләрен ярлы совет баласы итеп күрсәтеп, яңа тормыш кора. Юк, ул аларны гаепләми, киресенчә кызгана әле. Әмма Мөнҗия үзе бу адымга бер кайчан бармаячак. Хәтта кулындагы консерватория дигән бәхет кошы очып китәргә талпынса да. Табигатьтән талантлы, иҗади мөмкинлекләре зур. Мөнҗия Еркимбаева да хатын-кыз артистларда була торган тавышларның иң югары төре. Колоратуралы сопрано тавышы үзенчәлекле, бик хәрәкәтчән, бормалы. Тавыш тембры яңгыравык, җиңел. Бер үк вакытта романтик рухлы милли көйләрне башкара ала. Күтәренке дәртле җырларга тавыш көче җитә. Музыкаль хәтере искиткеч. Операларда үз ролен һәм башкаларның рольләрен исендә яхшы тота. Шул сәбәпле музыкаль әсәрләрне өзек-өзек итеп истә калдырмый, тулысынча белә, күз аллый. Драматик рольләр башкару мөмкинлеге зур. Дисциплиналы, тырыш, кызыксынучан, укытучыларга карата хөрмәтле, дәресләрне теләп үзләштерә, актив. Укытучылары, музыка белгечләре, шәкертләрен менә шулай югары бәяләде. Ягъни консерваториядә музыкаль белем алып йөрүе берничек тә гаделсезлек итеп карала алмаганны расладылар. Шикаят белән йөргән кызга җавап көтелмәгәнчә катгы яңгырады. Кемгә укырга, кемгә укымаска кирәкне сез хәл итмисез. Бар студентларның укуы хөкүмәт карары нигезендә алып барыла. Мәрмәр таш суыклыгы йөзенә үтте. Ничәнче көн инде иртән иртүк консерваториягә аяк баса. Мәрмәр ташын кочаклый. Шулай биредә укып йөрүенә ышана. Икеләндергән уйлары, хисләре аша, соңгы елларда кичергәннәрен хәтереннән барлый башлый да, аннары мәрмәр суыклыгыннан айнып киткәндәй тоела. Мәрмәр таш суыклыгы аңар чынбарлыкның төшкенә түгеллеген дәлилли кебек. Шуннан өшеп киткән битен кулы белән ышкап ала. Һәм баскыч буйлап югарыга таба атлый. Һәр басмадан бер хис кала бара. Ышаныч, шатлык, горурлык, ныклык, алга омтылыш. Әмма илгә сугыш афәте килде. Консерваториядә бер ел гына укырга өлгереп калдылар. Кыргызстанга кайтардылар. Сәнгать дөньясыннан айырмадылар. Бер артлы театр, концертлар куйдылар. Ут, җылылык, ризык юк дими сәхнәдән төшмәделәр. Җырлары, биюләре белән халык рухын күтәрергә тырыштылар. Аннары артистлардан бригадалар оештырып, фронтка озату башланды. Фрунзе театрында юка күлмәкләрдән генә чыгыш ясау, аннары пәрдә артындагы ай чүрәк кебек спектакльләр өчен әзерләнгән декорацияларга төренеп җылынып алу, аннары кабат рольгә кереп китү. Суыкны, ачлы-туклы йөрүне җыр бию оныттыра. Артистлар үзләрен генә түгел, сугышка бер-бер артлы балаларын узаткан әниләрне, тол калган хатыннарны шулай юата. Фронтта исә сәхнә кайда туры килсә, шунда. Машина кузовында, госпиталь ишегалларында, палаталарда. Мина шартлаулары, хәрби самолетларның әче тавышлары ишетелеп торган окоплар каршында. Сугыш елларында Кыргызстанның 50дән артык сәнгать әһеле Калинин, Белоруссия, Ленинград, Украина фронтларында йөзләгән концерт куя. Фронтның иң алгы хәлиткеч сызыкларында солдатларны төрле телләрдә җырлар башкарып юаталар. Дәртле биюләре белән шатландыралар.
Біразға сугыш афәтен оныттырып торалар. Мөнҗия дошманга каршы рухи көрәш алып барган фронт бригадалары составында йөргәндә, җиңүнең вакытсыз өзелгән меңләгән гомерләр бәрабәренә килүен үз күзләре белән күрде. Никадәр нык яшьтәннәр гарип калып, аяксыз кулсыз госпитальләргә эләкте. Очына чыгам диме. Сыңар аяклы, куллары җилкәгә асылган солдатлар туган якларына озатылды. Шулар җырларны йотлыгып тыңлый, терелеп киткәндәй итәләр. Тик йөзләрендәге еллар түгел, сугыш афәте салган җыерчык буразналарына тулган күз яшьләрен кемнәр сөртер икән? Сугыш елларында сәнгать үзенә күрә бер корал. Артистлар дәртле, ватанпәрвәр җырлар белән тылдагыларның, сугыштагыларның рухларын күтәрде, җиңүгә ышаныч арттырды. Ләкин чынлыкта сәнгать корал булудан бигрәк барыбер дәва чарасы. Табиблар операциялар ясап, сугышчылар тәненнән дары кыйпылчыкларын чүпләде. Каннары агып бетмәсен өчен ашыга-ашыга яраларын текте. Өшүдән яки башка сәбәпләрдән гангрена башлаган аяк-кулларын кисеп, гомерләрен саклады. Җыр-моң исә сугышчыларның туган җирләрен, сөйгән ярларын сагынудан сыкранган, туганнарын, дусларын югалтудан теткәләнгән күңелләрен дәвалады. Мөнҗиянең беренче ире тоткынлыктан сугышка җибәрелә. Аннары 1943 елда хәбәрсез югала. Сугыш башланганчы Сөембикә апасы Уфада яшәгән Тәскирә апасын таба. Әнвәр һәм Әдһәмне Фрунзега китертә. 17 яшьлек Әдһәм фронтка киез итек эчендә бармак очларына басып китә. Янәсе озын буйлы, янәсе аңа инде 18. Ул әйләнеп кайта. Әнвәр абыйсы сугыш кырында ятып кала. 8-нче бүлек. Ниһаять, сугыш афәтен кичергән халык менә хәзер яши башлыйбыз дип куанышкан еллар килде. Югалту сагышлардан, ачлыктан, кеше чыдамастай авырлыклардан телем-телем кискәләгән бәгырьләрен төйнәп, алга таба тыныч тормышта яшәргә омтылдылар. Сугыш юлларын узып туган якларына кайткан кыргыз егете Әсәнбәк Токымбаев хәрби карьера ясаудан читләште. Югыйсә сугышка кадәр Новосибирск очучылар әзерли торган хәрби уку йортында белем алган штурман ул. Тормыш юлын алга таба шул өлкәдә дәвам итәргә мөмкин иде. Әмма Фрунзе университетына керде. Төгәл фәннәр белгече булырга җыенды. Тик үз урынында түгел шикелле. Күңеле белән һәр вакыт мәдәни тормышка тартылганга күрәме, һаман мәдәни чаралар тирәсендә әйләнә. Хәтта булачак физик-математик кинода төшү теләген тормышка ашырып карады. Аны кемгә шундый бәхет тәти әле? Алитет тауларга китә. Алитет уходит в горы фильмында баш рольгә раслап куйдылар. Ләкин диплом язасы, яклыйсы бар. Университетны тәмамларга кирәк. 2 атналап Мәскәү студиясендә эшләгәч, танылган кинорежиссер Марк Донскойны үпкәләтеп, кире туган ягына кайтты да китте. Язмышы туган җиргә тарттымы, артистлык юлыннан китә алмады. Әмма икенче юлы артистлар дөньясына бүтән качмаслык итеп бәйләнгәнен сизми дә калды. Көннәрдән бер көнне дусты опера театрына чакырды. Кыргыз халкының горурлыгына әверелгән, артистлары дәүләт бүләкләренә лаек булган, милли рухи байлык саналган Манас эпосына нигезләнеп язылган Ай чүрәккә алып барды. Баксаң, дусты анда җырлаучы танылган артистлар белән таныш икән. Менә шул көнне ул беренче мәртәбә сәхнәдә Мөнҗияне күрде һәм аңа гашыйк булды. Аннары дустыннан таныштыруны үтенде. Егетне әти-әнисе аңламады.
бу бары вакытлы чамавыгу, ялгышу дип, туры юлдан барырга өндәделәр. Үзеннән 6 яшькә өлкән, балалы хатынга өйләнмәкче була бит. Әле җитмәсә артист икән. Нинди мәхәббәт булсын ди. Улларын Мөнҗиядән аерырга теләп, ни генә эшләп карамадылар. Тавыш гауга купты, елау да калмады. Төрле гайбәт сүзләрне күпертеп сөйләү, башка кызларга димләү. Мәхәббәтләре сынауларга бирешмәде. Танышып китүләренә 1 ел тулганда, Әсәнбәк белән Мөнҗия кавышып гаилә корды. Шулай итеп, Мөнҗиянең кечкенә бүлмәсендә яңа гаилә тормышы башланды. Әсәнбәк университет тәмамлады. Моннан тыш гаиләсен ашатыр өчен математика фәннәрен кыргызчага тәрҗемә итте. Бүлмәнең тәрәзә тарафында Беломор канал төтененә күмелеп, төннәр дәвамында тык-тык машинкада басты. Бәхетләрен арттырып, кызлары Айсылу дөньяга аваз салды. Аннары тырыш булдыклы тәрҗемәчене нәшриятка ук чакырып алдылар. Мөхәррирлек вазифасын йөкләделәр. Инде эше математика китаплары белән генә чикләнми, чит ил рус авторлары китаплары, кыргыз язучылары әсәрләре барысында басмага әзерләргә кирәк. Әсәнбәк яныннан язучылар өзелми. Һәр кайсысы китабын чыгару уе белән яна. Аларны бастыру артыннан кыргыз нәшрият йорты җитәкчесе Мәскәү кабинетлары юлын кайчак атналар, хәтта айлар дәвамында таптый. Мөнҗия өйдә иренә нык терәк, фикердәш, туры сүзле тәнкыйтьче хатынга, кызларына иҗади фәлсәфи карашлы әнигә әйләнде. Тормышлары кайнап тора. Сәхнәдә исә Мөнҗия Еркимбаева булып балкый. Айчүрәк, Манас, Аршын Малалан һәм башка операларда төрле партияларны башкара. Вердиның данлыклы Травиата әсәрендә Виолеттаны Кыргызстанда беренче башкаручы буларак та танылды. Бу спектакль тәмамлангач, татар кызын алкышларга күмеп, сәхнәдән 15 минут җибәрми тоттылар. Әсәнбәк партия, дәүләт, җәмәгать эшлеклесе дәрәҗәләренә үсеп, зур мәртәбәләр казангач, әти-әнисенең күңеле йомшарды. Балалы хатынга, җырчыга өйләнгән уллары кешелектән чыгар дип куркулары чынга ашмады бит. Әсәнбәк белән Мөнҗия сугыштан соңгы авыр 1946 елда бер-берсен табышып кавыштылар да, аннары дистә еллар дастаннарда зурланган төрки милләтләрнең холкын саклап яклап, каршылыклы Совет иленә хезмәт иттеләр. Музыка һәм әдәбият казанышларына, җырчылар һәм язучыларның борчуларына, Шәрык һәм Европа культурасы байлыгына, бабалардан калган һәм Совет заманында тудырылган рухи мираска, калыплашкан коммунистлар һәм ирек сөйгән иҗатчылар көрәшенә якын тордылар. Үзләре дә шул каршылыклар эчендә бер бөтенлекне хасил итә алуларына гаҗәпләнеп тә, сөенеп тә яшәделәр. Гәрчә икесе ике тауга тиң иделәр. Берсендә хәзер бәреп чыгарга торган вулкан кайнап тора, ара-тирә күкләргә күтәрелгән парлары җирдәгеләрне шүрләтә. Икенчесендә әле вулкан уянмаган төсле. Әмма ташлары кызмаган димә. Тауның тавыш-тынсыз гына тетрәнеп куюлары җирне селкетерлек. Алар менә шундый иделәр. Бер-берсенә йылышкан, бер-берсен ишелүдән саклаган таулар. Икесе дә тынычлыкны ак болытлар арасында тапты. Егәрне җирнең үзәгеннән алды. Әсәнбәк бер кайчанда күп сөйләшергә яратмады. Ул моны бер вакыт бала чагында тарыган вакыйгага бәйләп аңлатырга тырышты. Берсендә юлына очраган каракны зәрлекләп килүчеләргә ярдәм итте. Тегеләр сорагач, бурның кай тарафка киткәнен күрсәтте. Шуннан аның үзенә шактый вакыт судтан судка йөрергә туры килде.
Эндәшмәвең 1000 алтын дигән гыйбәрә шул чакта акылына сеңеп калды. Партия мәктәбе исә бу холыкны хуплады гына төсле. Әсәнбәк барысын эченә җыйды. Тышка чыгармый саклады. Югыйсә идеология буенча секретарь вазифасын башкарган, Кыргызстан нәшриятын таныткан, аннары 20 ел дәвамында дәүләт телерадио компаниясын җитәкләгән кешегә сөйләсә сүзләр бетәр идеме? Әминҗия киресенчә бер кайчан эчендәгесен сакларга өйрәнмәде. Гитлерны күрә алмыйм, фашизмны күрә алмыйм, Сталинны да күрә алмыйм. Совет иле барыбер бетәчәк. Африка балаларына ярдәм итәбез дип күрсәтәләр. Ә үз балаларын урамга чыгарып ташладылар дип бер тузынганда, шушы Совет илен төзүчеләрнең дәвамчыларыннан берсе, коммунистлар идеологы, ни әйтсен? Эндәшмәде. Хатыны 60-нчы елларда ук Совет таркалуын юрап сөйләнгәндә бәхәсләшмәде. Бу дәүләт бетәчәк. Аптырап калган кызлары телендә бер сорау. Әни, ничек бетсен? Әти бит көн-төн эшли. Бетәчәк, күрерсез. Кай вакытларда Әсәнбәк хатынын мондый сүзләр сөйләүдән туктатып калырга тырышып карый иде. Әминҗиянең инде җавабы әзер. Мин бер нәрсәдән курыкмыйм. Чөнки бер югалтыр әйберем юк. Кай вакытларда кызлары каршы төшә. Каршы дәшми торган әтиләрен яклауларымы шулай? Әни, күп сөйлисең. Әсәнбәк андый чакта киресен әйтә торган булды. Әниегез катлаулы кеше. Әмма ул һәр вакыт хаклы. Ул дөрес сөйли. Юк бар сүз бер кайчан әйтмәс. Тыңлагыз аны. Әнә ул нәк авылдагыча әйтеп йомры бәрәңге пешергән дә бәләкәй кызларын сыйлый. Үзе Тукайны сөйли. И бәрәңге, син бәрәңге, кил бәрәңге, җан ашым. Син генә тәмләтәсең бар ярлылар, байлар ашын. Әле аның белән генә туктамас. Токташ, Сәйдәш һәм башкаларны искә төшерер, пианиносына күчәр һәм уйный-уйный җырлар. Еркимбаева дигән сәхнә йолдызы гына түгел шул аның хатыны. Үзе Еркимбаева булып балкыды. Үзе чит фамилия белән яшәвен күтәрә алмады. Ни фамилиям, ни туган җирем, ни телем дип сыктады. 1956 елны элекеге документларына торгызу, яңарту ниятеннән кайттылар алар авылга. Әмма авыл советы кенәгәсендә мулла гаиләсе турында язылган мәгълүматлар бите белән йыртып алынган. Партия эшлеклесе буларак, бу нәрсәләрдә казынмавы яхшырак булыр дип төшенде Әсәнбәк. Икенче бер кайтулары Казандагы Хәдичә апага рәхмәт әйтү өчен иде. Хәдичәнең бер туган апасын һәм кызын яңа иле иттеләр. Ишле беткән тузган йорттан чыгардылар, күп бүлмәле фатир алып бирделәр. Ул чакта Минҗиясе Хәдичә апаның дугасы белән яшәдем. Хәтта сугыш елларында ачтан үлмәдем. Асрамага калган балага шундый дуга кылып кара дип, Казандагы зур-зур кешеләрнең кабинетлары ишеген шакытты. Шулай рәхмәтен кайтарды. Үзенә өйгә әйбер ала башласаң, җыйма, минем бөтен әйберем бар дип кырт кисте. Ә кызларына ни сөйли, ни өйрәтә? Без Болгар татарлары ди. Монгол татарлар түгел ди. Кайдан аңарда бу мәгълүмат? Кайдан барысын белә? Хәер, Әсәнбәк укыган, тәрҗемә иткән һәр китапны хәтерли. Сәхнәгә куелган әсәрләрне тулысынча җырлап бирә ала бит ул. Татар җырларын, шагыйрьләрен бер туктаусыз өйрәнә. Рус әсәрләрен белә. Ләкин аларның күбесендә монгол татар дип язалар.
Әмма Минҗиянең үз 90-90. Әсәнбәк аңар каршы килеп бәхәсләшеп тормады. Ярый. Хатыны шулай уйлый икән, шулай дөрестер. Минҗия өчен иң мөһиме төшенкелеккә бирелмәскә һәм бер урында таптанмаска. Тагын да күбрәк белем тупларга, тагын да ныграк тырышырга һәм үз алдыңа куйган максатыңа ирешергә. Максаты уку, иҗат, музыка, сәхнә, рухи үсеш иде. Һәм империя ишек төбендә бер кайчан теләнче хәлендә калмас өчен югарырак күтәрелергә теләде. Матди байлык, матди мөмкинлекләр ягыннан түгел. Рух барысын җиңә. Чөнки башта рух бара. Аннары тән. Өстеңә гап-гади күлмәк киеп тә күзләрең янып торса, күңел байлыгың, белемең, сәләтең күз карашыңда чагылса, димәк, рухың нык. Вак-төякләргә игътибар итмәскә кирәк. Алтын бар җирдә. Пычрак шакшы бар җирдә. Икесе дә җитәрлек. Тик әлегә кадәр бер-берсен табып җыеп, икенчесен агартып бетерә алганнары юк. Көчеңне юлда унаган һәр шакшыга багышласаң, бернигә ирешә алмассың. Әгәр каршылыкларны җиңеп, шул пычраклардан өстен кала алсаң, яңа юллар ачылыр һәм максатыңа ирешерсең. Хәер, Минҗия хәзер үзе өчен түгел, кызлары өчен көрәшә инде. Менә шундый кырыс нәсихәте һәм Совет хөкүмәте чарлаган фәлсәфи үзаңы кеше шанмастай фаразлары белән. Кайчак алай гына да түгел. Әле кеше кызлары Гөлмираның Мәскәүдә укырга кереп йөргән көннәре иде. Гөлмирага имтиханга әзерләнергә пианино кирәк булды. Әмма каян табасың? Минҗия үзләре яшәп торган кунакханә фойесында каплап куелган пианиноны күреп алды һәм җитәкче янына китте. Бу кыз талантлы бер бала, музыкант булачак. Хәзер аңа пианинода уйнау мөһим. Әзерләнергә кирәк. Сездә бар ул, әмма ябып куелган. Кунакханә җитәкчесенең эше муеннан. Берничә көнгә Мәскәүгә килүчеләр бетмәс. Минҗия белән сөйләшеп, вакыт әрәм итеп торасы түгел иде. Хатын кире борылып китәр дип көтте. Ә каршында басып торган хатын сүзен басым ясап дәвам итте. Без Фрунзадан килдек. Укырга керергә дип. Сугыш елларында Урта Азия халкы Мәскәүдән эвакуацияләнеп килүчеләрне сыендырды. Урын бирде. Никадәр авыр көннәр булуга карамастан, ярдәм кулын сузды. Ә хәзер сез ярдәм итегез. Кызыма пианинода уйнарга рөхсәт итегез. Ачыгыз пианино капкачын. Әнә шулай Гөлмирасына имтиханнарга кунакханә фойесында әзерләнергә рөхсәт алды ул. Шул сөенеч белән фойега төшсәләр, радио дикторының дулкынланып сөйләгәне ишетелде. Тавышына ук чыккан бит. Гадәттән тыш хәбәр җиткерә. Мәскәүнең Киров театры Парижга гастрольләргә чыккан. Шунда танылган биюче Рудольф Нуриев чиг аша очкан. 1961 елның 16 июнендә булган бу хәл талантлы биюченең илдән качуы итеп хәбәр ителде. Ә Минҗия шул хәбәрне ишетүгә кычкырып җибәргәнен сизми дә калды. Молодец, татар баласы! Аннары горурлык белән өстәп куйды. Бер татар дөньяга чыкты. Күрсәтер әле үзен. Яшь балерина кызы Айсылу исә көлеп җибәрде. Әни, без аның артыннан автограф алырга йөгереп йөри идек. Ул безне берсендә куып җибәрде. Автограф җыеп йөргәнче шөгыльләнегез дип. Иҗади кешегә үзе теләгән эш, җанына сулыш өреп торырда яңалык булмаса, яшәве бик авыр. Әгәр аны
бер нинди үсешкә китермәгән таләпләр кысасында яшәргә мәҗбүр итсәләр, хәле тагын да мөшкелләнә. Арый, борчыла, ашала, сүнә. Бүлмәне ни әйбәтләп яктыртмаган, ни җылыта алмаган шәм төсле бераз пыскып тора һәм сүнә. Аз гына җил исеп куйса. Сәнгать кешесе иҗади яктан үсеш өчен дөге бер теге кадәр генә җай, мөмкинлек күренсә, көтелмәгән адымнар ясарга әзер. Мөнҗия бу иҗади холык талантлы кешенең баш бәласенә әйләнгәнен бер генә күрмәде. Шул ук холык иҗатчыга тагын да катлаулырак, зуррак каршылыкларны җиңәргә сәбәпче була алуын тойды. Менә шуларны чамалап сөенде ул Нуриев өчен. Татар баласы дип шатланганы, үзе бит балет, опера дип аталган сәнгать өлкәсендә бер генә ел тир түкмәде. Татар кешесенең дөнья күләм танылуын ихлас теләде. Шунда үзенең театрдан эштән куып җибәрелгән вакыты исенә төште. Аңар әле 34 кенә яшь иде. Гөлмирасы белән декрет ялында утырганда, үзе белән сөйләшеп тә тормыйча, театрдан эштән чыгарып аттылар. Беренче кыргыз операларын таныткан, фронт юлын узган, сугыш елларында ачлы-туклы килеш сәхнәдән төшмәгән Мөнҗия театр өчен картайган икән. Ул хезмәттәшләре арасында дөрестлек, хаклык эзләп йөрмәде, бер кемгә ялынып бармады, туры Мәскәүгә юл тотты. Бер катлы җан инде. Анда әллә кайчан шалтыратып кисәтеп куйганнар. Имештер, бер карт артистка дәгъва белдереп йөри, шикаят язып Мәскәүгә киткән. Бер ай аны министрлыкта кабул итми кире бордылар. Танышларында яшәде. Министрлык ишеген ачу юлларын эзләде. Ниһаять, бер айдан соң фронтовик җырчыга ишек ачылды. Мөнҗия кергәндә кабинет түрендә утырган олыгаеп барган җитәкче теләр-теләмәс кенә алдында яткан кәгазьләрне бер кырыйга куйды. Узыгыз. СССР күләмендә йөзләгән генә түгел, меңләгән иҗат кешесен күреп туйганга охшаган. Әллә баштан ук юк дияргә әзерләнүеме? Акрын гына башын күтәрде, күзлеген бер киде, бер салды. Мөнҗия җитәкчеләрне күрмәгән кеше түгелле. Ире шуларның берсе. Аның кабинетына килеп кергәч тә, таш диварга килеп бәрелгән кебек булалар микән? Юктыр. Әсәнбәк күп сөйләшмәс. Әмма кеше хакын хаклар өчен барысын эшләр. Хәзер иң мөһиме тышта, коридорда көтеп утырмый. Кабинетта. Таш диварларны беренче күрүе түгел. Мөнҗия күпереп торган бөдрә чәчен кулы белән рәтләп куйганда итте. Һәм елмаеп, җитәкче каршына килеп басты. Министрга керә алмый йөргән көннәре бушка узмады. Дус хатыны аны үзе генә белгән матурлык салоннарына йөртте. Кайсы хатын кызга төс кыяфәтен кайгырту килешмәс. Бик килеште. Министр исә аңар текәлеп бер карады һәм исәнләшеп тә тормыйча соравын бирде. Сезме ул карт артист? Аның гаҗәпләнүе йөзенә бәреп чыкты. Чөнки каршында сәхнәдә әле күп еллар балкырлык, бер нинди картлык галәмәте сизелмәгән, киресенчә тормыш һәм сәхнә тәҗрибәсен туплаган артистка басып тора иде. Ни авыр тормыш, ни сугыш сындырган хатын түгел бу. Мин Кыргызстанның опера җырчысы Мөнҗия Еркимбаева. Әйе, мине карт диләр. Сезнеме карт диләр? Җитәкче үз соравыннан үзе кычкырып көлеп җибәрде. Мөнҗия Еркимбаева, утырыгыз. Бераздан инде алар күптәннән очрашкан танышлар төсле бүлмә тутырып гәпләштеләр.
Шул арада җитәкче Кыргызстанга телефоннан шалтыратып бер генә җөмлә әйтте. Еркимбаеваны кире эшенә кайтарырга. Мөнҗиянең театрга менә шулай Мәскәү аша кайткан чагы да булды. Аннары инде ул үзе өчен көрәшүдән бераз читләште. Чөнки аның көче әле артыннан баручы һәм сәнгать дөньясын яулардай 3 сәләтле кызына кирәк иде. 1969 елны Әсәнбәк җай китереп ял алды. Гаиләсен диңгез яры буена алып барды. Мөнҗия шул чакта комлы ярда диңгезгә, ерак-ерак офыкка мөкиббән китеп утырды. Аннары кояшка иркәләнеп яткан кызларына дәште. Һәм аларга кара диңгезгә, еракка, офыкка төртеп күрсәтә әйтте. Сезнең бабагыз Мөхәммәд Закир мулла Җәмих хуҗасы булган кеше. Сездә кыргыз һәм татар каны ага. Миндә татарныкы белән бергә башкорт каны да бар. Без төркиләр. Кара диңгезнең икенче ярында Төркия. Анда безнең кебек төркиләр яши. Мин анда барырга теләр идем. Әмма бу хәл булмас инде. Ә сез барачаксыз. Сез шунда яшәячәксез. Совет илендә коммунист хатыны яңадан. Совет илендә коммунист хатыны балаларына Төркиядә яшәячәген юрады. Бу сүзләргә тимер йозак астында яшәгән, бер нинди чит илләргә йөрелмәгән заманда ничек ышанмак кирәк? Шулай да читтән генә хатыны сүзләрен тыңлап яткан Әсәнбәк хәтта үзе кара диңгезнең икенче ярындагы Истанбулны күргәндәй булды. Бу кадәр ышаныч белән әйтелгән сүзләрне кире кагарга кемнең ихтыяр көче җитәр икән? Бу рәвешле сөйләнүләре белән кызларыннан тәки космополит ясый инде. Бер зарарлы, йогышлы авыру атамасы төсле ул сүз. Космополит. Шул сүзне кычкырып әйтсәң, ниндидер куркыныч яный кебек. Әмма Мөнҗиянең бер кайчан кызларыннан махсус рәвештә космополит ясап маташканы юк инде югын. Ул бары тик тормышны башкачарак аңлый, үз аллый. Чынбарлык сынауларына бирешми һәм рухны, рухи үсешне, ныклыкны матди җисем, матди дөнья кыйммәтләреннән өстен күрә. Бу исә космополит дигән сүз түгел әле. Дөрес, Мөнҗия күңеле белән бер кайчан офыкларга барып төртелеп калмады. Офык артында да тормыш кайнаганын аңлап сизеп торды. Әллә шулмы космополитлык? Җаны бәлки галәмнәрне иңләгәндер. Әмма зыялы татар нәселе дәвамчысы икәнен сүзе гамәлләре белән күрсәтеп яшәргә омтылды.